Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле тамашачыларым, минем язылучыларым. Мин бүген кабаттан ифтарда, ачуланмасагыз. Мин э, Казан үзәгеннән бераз читкәрәк киттем. Лаюш районына килеп эләктем. Монда Казан Экспо э, күргәзмәләр үзәге урнашкан. Монда бүген Казанның барлык дип әйтик, ислам диненә тартылган, ураза тоткан, намаз укыган ханымнар, туташлар җыелды. Күлмәкләре, киемнәре яшел төстә. Бүгенге ифтарда катнашучы кызлар, ханымнар, туташлар яшел киемнән. Бу э, Газәдә узган хәлләргә э, кайтаваз рәвешендә, Газәдәге мөселманнарга теләктәшлек йөзеннән. Фешн ифтарга менә күпләр әзерләнгән, э, бутикларда йөргәннәр, матур киенәселәре килгән, кемдер үзе теккән. Ә сез костюмны ничек сайладыгыз фешн ифтар өчен? Сатып алдым, чөнки монда бит инде махсус дресс-код бар иде, шуңа күрә изумруд яшел төс. Мин уйлыйм инде моны мөселман төсе булган өчен шулай сайлангандыр дип. Мин ифтарда быел өченче тапкыр, бу фэшн ифтарда беренче елны аларның инде кызыл төс иде, узган ел ак иде бит инде, быел менә безнең мөселманнарның яшел төсен сайлаганнар. Менә сез ифтарларда мода күрсәтүне нормаль күренеш дип саныйсызмы? Ну, мода күрсәтү кирәк инде ул мәгълүмат ягыннан. Ләкин күбрәк вәгазьләр булсын иде дигән теләктә каласым килә. Чөнки э, мондый бу бит инде ифтар берләштерә хатын-кызларны. Ниндидер файдалы мәгълүмат алып кайтып китәсе килә. Э, бер генә җөмлә булса да, мәсәлән, э, монда җитми безнең хәзрәтләр тарафыннан берничә генә минут булса да вәгазьләр җитми дип саныйм мин. Әйе, күренмәде вәгазьләр. Әйе, вәгазьләр бер елны да юк. Журналист буларак менә шушы вәгазь җитмәүне тәнкыйть итеп әйтә алам дип әйтәм инде. Әссәламәгаләйкүм, исәнмесез. Исәнмесез. Сез кайдан килдегез бу ифтарга? Без Казаннан. Кызыгыз белән килдегез? Кызым белән килдем. Фешн ифтарда беренче тапкырмы? Беренче тапкыр. Ничек сезгә әле? Бик ошый, бик матур, бик шундый сөйкемле, бөтен кешегә карап, сокланып кына йөрибез. Мин бу ифтарда үзем генә түгел, минем э, янымда минем дус кызым, Татар информ журналисты Зилә Туташ Мөбәрәкшина. Зилә дә бүген яшелдән киенгән. Зилә, шундый син бүген матур күренәсең. Рәхмәт, рәхмәт яз. Шуның хәтле күп санда яшел төстә киенгән туташларны, ханымнарны күргәч, күңелдә нинди хис-тойгылар уяна? Шушы сорауны бирим әле сиңа. Әйе, әлбәттә, менә яшел төс бит инде ул тынычлык төсе, ислам динендә шулай ук э, тынычландыра торган төс, э, шундый безнең күңелләргә нур өсти торган. Әлбәттә, шушы матур ханымнарны күргәч, э, яшел төстәге киемнәрне э, күргәч, әлбәттә, күңел шатлана. Шушы ифтар мәҗлесенә килгәч тә инде күңелләр икенче төрле менә кәеф күтәрелеп китә. Бу бик тә әйбәт дип уйлыйм. Зилә, Газәдәге хәлләр белән кызыксынасыңмы? Кызыксынам, әлбәттә. Менә шушындый ыгы-зыгылы тормышта күңел тынычлыгы юк. Э, мондый ифтарлар уздыру урынлы дип саныйсыңмы? Менә шушы сорауны журналист буларак сиңа да бирим әле. Урынлы дип саныйм, чөнки э, моның билгеле бер максатлары бар бит. Э, монда биредә фәлән хәтле кеше җыела. Менә шундый сүзне ишеткәнем бар. Күпләп кеше җыелгач, дога кылгач, намаз укыгач, ул намазлар, ул догалар барып җитә, барып ирешә дип. Шуңа күрә монда кадәр килгәч, без әлбәттә дога кылабыз, намаз укыйбыз һәм безнең намазлар, догалар иншалла барып җитәр дип уйлыйм. Амин. Амин шулай булсын. В этом году у нас, во-первых, поменялась площадка за день до мероприятия, но мы в любом случае осилили этот масштаб, этот объем, и все гости доехали до нас, все столы заняты. Дресс-код у нас в этом году зеленый, как цвет природы, цвет земли. Именно поэтому мы привязали это к теме герой нашего времени, Туган Батыр, и палестинцы, то есть по принципу любви к своей земле как раз-таки. Мы очень надеемся, что это запустит такую добрую волну, и все начнут делать больше, усерднее дуа за тех, кто в Газе сейчас переживает все сложности. Угу. А чем удивит ифтар сегодняшний? Сегодня будут интересные постановки от нашего режиссера в рамках показа. Сегодня в мероприятии участвовало видео от министра по женским делам Палестины на английском языке. Оно за 5 минут до мероприятия к нам поступило, что очень интересно. Именно поэтому вопрос был с переводом, но в любом случае мы это выложим у себя на канале, чтобы был уже такой хороший синхронный перевод, чтобы каждый услышал то, что до нас хотели донести. Женя, ты сегодня особо красиво выглядишь. Данный костюм ты как купила или заказала? Я заказала. Я впервые в жизни создала свой эскиз для себя. И по моему эскизу отшили это платье, это украшение также по моему эскизу создано. Минем тамашачыларым сорау бирә. Ни өчен Фәгыйлә ифтарларны күрсәтәсең дип. Э, чөнки хәзер Рамазан ае бара. Уразаның соңгы 10 көнлегенә кердек. Әл-Кадер кичәсен көтәбез. Э, минем каналым да бит Тормыш мизгелләре дип атала һәм мин тормышта булган хәлләрне күрсәтәм. Күпләр инде ифтарлар турында бәхәс куерта. Ни өчен хәзергесе вакытта, авыр вакытларда җырлап, биеп, күңел ачкан шикелле э, ифтарлар бара дип сорыйлар. Минем э, максатым тормышны күрсәтү, мөселман халыкларының, татар халкының яшәешен күрсәтү. Ифтарлар бара икән, мин аны күрсәтергә тиеш. Ә инде бу ифтарларга э, кайтавазны, фикерне сез әйтәсез, халык әйтә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иза вакаатил вакиа, ләйсә ливакаатиһа кәзибә, хафидатур рафиа, иза руҗҗәтил арду раҗҗа, ва буссәтил җибалу басса. Хәзер залдагы халык авыз ачып намазга чыкты. Ләкин бүген Казань Экспода намаз уку өчен махсус урыннар каралмаган бугай. Шуңа күрә халык коридорга, коридор идәненә намазлыкларын җәеп намаз укырга мәҗбүрләр. Диндәге кешеләр дә матур киенергә тиеш дип саныйм мин. Чөнки нигә әле мода күрсәтмәскә? Алар бөтен җире дә ябык, яулыктан, озын киемнән, матур яу, матур күлмәкләр кигәннәр. Нишләп алар да матур киенергә тиеш түгел? Мода күрсәтсәләр дә ярый дип уйлыйм мин ифтарларда да. Бу бит инде фэшн ифтар. Шуңа күрә максатына туры килә дип уйлыйм. Узган ел шау-шу туган иде. Фэшн ифтарда татар телендә сөйләмиләр, алып бармыйлар дип һәм быел да бу тәнкыйтькә игътибар итмәгәннәр, сәхнәдә урысча гына сөйлиләр. Синең ничек карашың? Динне урыслаштырмыйбызмы без Татарстанда? Кызганычка каршы, монысы инде сәяси тема. Татарча белүчеләр көннән-көн әзәя. Әлбәттә, татар телен күбрәк ишетәсе килә, татарча фикерләр, татарча сәхнәдән дә татарча сүзләрне күбрәк ишетәсе килә, әлбәттә. Кызлар, сез шуның хәлле матур, үзегез белән таныштырсагыз иде. Бик зур рәхмәт. Минем исемем Алсу. Без э, модельләр Мисс Татарстан. Шулаймы? Әйе. Бүгенге ифтарда мода күрсәтәсез. Әйе. Менә э, сезгә ничек ошый? Менә шушындый э, ябык стильдә, яулыклы, э, менә шулай йөрер идегезме урамда? Бик матур сочетание, сөям. Ләйсән булам. Сез Казаннанмы? Мин Киров өлкәсеннән, но Казанда яшим, әйе, гаилә белән. Беренче тапкырмы бүгенге чарада? Беренче тапкыр бүгенге чарада бик шатмын. Бик күңелле бу чара. Нәрсәсе белән ошады? Гомумән, организацион ягы белән бик яхшы әзерләнгәннәр. Спонсорлар чыгыш ясадылар, модельерлар бик бөтен нәрсә бик күркәм, бөтен нәрсә ошады. Яхшы. Менә шушылай бергәләшеп мода ифтарларында авыз ачу дөрес хәл дип саныйсыңмы үзең? Дөрес, дөрес дип дөрес дип саныйм, әйе. Моның бер зыяны да юк, начарлыгы юк. Күрмим ул якта. Исәнмесез, исәнмесез. И подготовка будет Исемем Илүсә, Казаннан булам. Следующий Бу подарок фэшн от ифтарга хобби школы флористики беренче Hello тапкыр килүем, Flowers. шул кадәр ошады, шундый менә мондагы Для, яңа мы разыгрываем танышулар, сертификат на сумму мондагы 5000 атмосфера рублей. белән 5000 сум. сөйләп бетерлек түгел, И шундый ошый. сейчас я приглашаю сюда представителей. Минем исемем Зөһрә. Бу минем инде өченче тапкыр фэшн ифтарда. Миңа монда бик ошый, монда бик күп матур кызлар, чибәр кызлар. Программасы на высшем уровне. Минем исемем Әдилә. Мин фэшн ифтарга икенче тапкыр килдем. Организаторларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шундый матур, камил ифтарлар уздырдылар. Алла Субхана Тәгалә кабуллардан кылсын. Син шуны хәтле матур иттереп киенгәнсең, образны ничек сайладың? Рәхмәт. Образ, дөресен генә әйткәндә, бик җиңел сайланды. Бу минем мәрхүм әбиемнән калган әйберләр. Шушы кәзәкие дә, әйе, шушы түбәтәе дә һәм шушы яулыгы да. Бөтенесе үземнең мәрхүм дәү әниемнән калган. Исеме ничек иде дәү әниеңнең? Гасимә. Гасимә апа шулай йөридер яме? Әйе, Гасимә апа шулай йөридер. Һәр көнне без аңа авылга кайтканда шундый киемнәр киенеп киләдер безнең яныбызга. Кайсы яктан сез? Без Суксу, Биектау, Биектау ягы, Суксу, Ташсу авыллары. Ә сез инде үзегез Казанда яшисез? Мин үзем Казанныкы, әтием, әнием дә Казанда үскән, әйе. Димәк, син дә, Алла бирсә, киләчәктә дәү әниең шикелле шушылай матур иттереп йөриячәксең. Амин, амин. Үзебезнең культурабызны, татарларыбызны бик яратам. Бик, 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 бик хөрмәтлим. Үзебезнең телләребезне, үзебезнең җырларыбызны җырлап, киемнәр матур камил киенеп, татарларны күрсәтеп, татарлар турында әйтеп, хәтта за границей, да, икенче якларда да татарлар турында әйтергә Алла Субхану Тәгалә насыйп итсен. Үзегез белән таныштырыгыз әле, кем буласыз? Минем исемем Галия. Ошадымы? Бик ошады. Фэшн ифтарда уже икенче ел. Менә бу елны кызым белән килдем. Вообще полный восторг. Машалла, кабул булсын. Киемнәрегезне үзегез тектегезме, әллә сатып алдыгызмы? Сатып алдым, и образымны үзем ясадым. Кызыгыз да бик матур. Исәнмесез, сезнең исемегез ничек? Минем исемем Амалия. Амалия, син бүген беренче тапкырмы? Ошадымы? Ярар, ураза синең өчен нәрсә? Көтәсеңме уразаны? Тотасыңмы? Тотабыз, Аллага шөкер, өченче ел. Бөтенебез бергә семьябыз белән тотабыз. Намазлар укыйбыз, Аллага шөкер. Альбина булам. Мин Казан шәһәреннән. Беренче тапкыр шундый ифтарга килдем. Яшел төс ифтарныкы дигәчтен бик каты миңа ошады. Шундый төс дип. Бу безнең мөселман төсе, татарларның төсе. Минем как раз күлмәгем дә бар иде. Яшел төстә калфагым да бар, яулыгым да бар. Сезнең хәтта аяк киемегез дә милли төсмерләрдә. Ие. Хәтта менә шундый матур беләзекләр таккансыз. Ие. Беләзегем дә монда. Менә миллилек җитә дип уйлыйсызмы? Но именно бу ифтарда җитмидер. Әгәр дә күбесенчә именно татар киемнәрен киеп килсәләр, потому что татар киемнәрендә бик күп яшел төс. Ул тагы да матуррак булыр ие. Чөнки без Татарстанда. Вы вообще, папа, ну, родственники есть какие-то? Ифтарда Сахалин утравыннан килгән кунаклар да бар икән. Исәнмесез, сез кем буласыз? Әссәламу алейкум, минем исемем Зөһрә. Мин элек Казан кызы инде, әлбәттә, хәзер мин Сахалин утравында яшим. Менә фэшн ифтарга участник маркета килдем. Fashion Flowers, у меня броши свои. Кызым Камилә ул намазлыклар бәйли. Карина Вячеславовна Сафина, если вы здесь, И мы очень хотим отдать вам эти 10 тысяч Камилә, рублей син и татарча этот беләсеңме? сертификат. Әз генә генә. Камилә, шундый матур иттереп киенгәнсез бүген. Озак сайладыгызмы бу образны? Юк, без творческие личности, поэтому безгә очень легко. Үзем дизайнер, колледж бетерде с красным дипломом, поэтому... Спасибо. Пусть Аллах примет. Э, моны кем ясый, Зөһрә ханым, бу төсләрне? Минем ирем ясый. Субханалла. Камилә намазлыклар бәйли менә матур иттереп, йомшак. Гөлә ханым, сезгә менә тәсбих, бүләк бездән. Бисмилла әйтеп догалар укыгыз. Субханалла, машалла, уразаның шундый изге көннәрендә миңа тәсбих бүләк иттеләр. Хөрмәтле дуслар, әгәр дә сезнең менә шушындый җайлы кулга тотып тәсбихләр аласыгыз килсә, менә монда Инстаграм күрсәтелгән. Камиләнең языгыз, сез дә ала аласыз. Рәхмәт сезгә. Сейчас, конечно, этот сертификат достанется тому, Кому уже предопределено это было? Бисмилляхи рахмани рахим. У меня прям дыхание схватывает. Прям. Ну, потому что сейчас мы будем называть имя, фамилию. Я, я представляю, как сейчас сидят наши зрители. Приготовься. Давай. Нурмагомедова Патимат Шамиловна. Патимат Шамиловна Нурмагомедова. Нурмагомедова Патимат Шамиловна. Вы здесь? Давайте порадуемся за Патимат. А, Маша Аллах, это так прекрасно! Во! Кто рад за сестру? Скажите Альхамдулилля. Когда поедете, не забывайте сделать дуа за всех, за всех, за всех, за то, чтобы был мир во всем мире, чтобы не было злости, чтобы люди были добрее, милосерднее. Мы вас поздравляем, и вам весь зал кричит «Поздравляем!» Мы вас поздравляем. Пару слов, буквально пару слов. Я понимаю, что эмоции, наверное, но... Я понял, Рахмат. Рахмат. Благодарим вас. И сейчас вопрос такой. Поднимите руки вверх те, кто хотел что-то сегодня выиграть, но не выиграл. Поднимите правую руку вверх. Скажите Альхамдулилля. Милые сестры, Альхамдулилля. Не выиграли, но значит так. Аллах Субхану Тааля пожелал. Пожалуйста. Ну вот всегда, когда розыгрыш поездок в Умру, у меня эмоции поднимаются, мне начинает становиться тяжело говорить, потому что... Карагыз әле, яз белән бәйле э, матур фотозона. Хәзер сумканы куям да, Зиләгә әйтәм, Зилә. Ифтарга килүчеләр менә шушындый матур кәнәфиләргә утырып фотога төшә алалар. Зилә, төшер әле мине фотосурәткә, истәлек булып калсын әле. Әйдәгез.